الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Ramazan ayında urazа tutudan тыш тагын әле өстәмә гыйбадәтләр бар. Һәм шушы гыйбадәтләрне инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең сөннәтендә безгә өйрәтеп, күрсәтеп калдырды инде. Һәм без шуңа да яргә тиешбез, омтылырга тиешбез шушы сөннәтләрне үтәргә. Һәм нинди генә гыйбадәт булмасын, анда инде төп мөһим нәрсә ул Аллаһны күп итеп зикр итү тора. Һәм кешенең гыйбадәте дә Аллаһ каршында өстенрәк, дәрәҗәлерәк була, шушы гыйбадәттә Аллаһны күп зикр әйтүле булса. Шул ук ураза булсынмы, ул хаҗ гамәле булсынмы, һәм башка гыйбадәтләр, әгәр анда Аллаһны зикр итү күбрәк була икән, ул кешенең гыйбадәте Аллаһ каршында өстенрәк, саваплырак, дәрәҗәлерәк була. Һәм шуңа да әгәр дә без Рамазан айында тоткан уразабыз Аллаһ каршында инде өстен, дәрәҗәлерәк, саваплырак булуын теләсәк, без дә шушы гыйбадәтебездә күбрәк Аллаһны зикр итәргә тиешбез. Ягъни ураза тоткан шушы көн дәвамында сәхәрдән алып, шушы иртәнге намаздан алып, авыз ачканча хәтле без Аллаһны зикр итүне инде арттырырга, күбәйтергә тиешбез. Шулай эшләсәк, безнең инде шушы уразабыз инде саваплырак, әҗерлерәк булачак, Аллаһ каршында инде өстен булачак инде. Шуңа күрә менә бу зикр ул берни авырлык та таләп итми, тел белән дә Субханаллах, Әлхәмдүлилләх дип йөри алабыз. Шулай ук без иртәнге һәм кичке зикрләрне әйтү берни авырлык таләп итми, әмма ләкин әҗре бик өстен булачак инде. Шуңа күрә без инде тырышырга тиешбез, менә бу форсатны кулдан ычкындырмаска һәм салкын карарга тиеш түгелбез Аллаһны зикр итүгә инде. Һәм менә бүген тагын да шушы зикр турында тирәнрәк инде сөйләшеп, иң хәерле зикр турында сөйләшеп китәсе килгән, бигрәк тә Рамазан аена хас булып тора менә бу зикр. Иң хәерле зикрләрнең берсе ул Куръан уку. Һәм менә бу Куръан уку хас шушы бигрәк тә Рамазан аена. Чөнки шушы Куръан, Аллаһның сүзләре, ул Куръан аенда ингән. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям да Куръанны Рамазан аенда укып чыга торган булган. Һәм Җибрил фәрештә килеп тә Куръанны шушы айда аңа өйрәтә торган булган, кабатлата торган булган. Сахабалар да Куръанны берничә тапкыр укып чыга торган булганнар. Галимнәребез дә, борынгы бабаларыбыз да безнең буынга хәтле яшәгән бик күп тапкырлар Куръанны шушы Рамазан аенда укып чыга торган булганнар. Һәм шуның турында инде без бүген сөйләшеп китербез инде. Иң беренче инде дәлил китерәсе килгән Бакара сүрәсенең 185-нче аятында шушы Куръан ул Рамазан аенда ингәнлеге турында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Шәһр Рамазан аллази унзила фиһи аль-Куръану худан лин-наси ва байнатин минал худа вал фуркан" ди. Рамазан айы ди, кешеләргә туры юл күрсәтүче, ялганнан хакыйкатьне аера торган ап-ачык дәлилләр белән Куръан иңдерелә башлаган айдыр ди. Менә бу Рамазан аен инде бүтән айлардан сайлап алгач, шушы илаһи китапны инде безгә туры юлны күрсәтүче, хакыйкатьне ялганнан аера торган, шушы дөньяда бәхет сәгадәткә ирешә торган китапны инде шушы Рамазан аен сайлап Рамазан аена иңдергән. Һәм шуңа да инде менә бу ай ачык булып тора. Шушы айда иңгәч, бигрәк тә аерым игътибар бирергә кирәк Куръанга шушы айда. Һәм шулай Бухари җыентыгында килә торган инде хәдистә Ибн Аббас радиллаһу анһу әйтә: Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямга Җибрил фәрештә ди, шушы айда килеп ди, Куръанны өйрәтә, Куръанны кабатлата ди. Һәр төнне төшеп, Җибрил фәрештә инде килеп
Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллямга инде шу Кур'анны өйрәтә торган булган инде. Бу тагын да аерым ачык бер фазилат булып тора инде, бер дәлил булып тора. Шушы Кур'анны сайлап алган инде шушы Рамазан айда кабатлау, өйрәтү. Бу безне тагын да шушы этәрә Кур'анны бу айда инде аерым бер игътибар итеп укырга, өйрәнергә, мәгънәләренә инде төшенергә инде. Һәм әле бик күп аятлар, бик күп хадислар бар. Шушы Кур'анның инде укуның, өйрәнүнең, фикерләүнең файдасына. Иң беренче инде Кур'ан укуда кешеләргә шифа бар, үзенә күрә инде дава бар. Моңа дәлил булып 21-нче Хәшр сүрәсенең 21-нче аяты тора. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Biz müminler өчен шифа һәм рәхмәт булган Кур'анны иңдердек. Әмма ул залимнәргә, гаделсез булган кешеләргә зарардан башка берни дә арттырмый. Исра сүрәсе 82-нче аяты ялгыштым. Менә бу дәлил булып тора. Кур'анда шифа бар, Кур'анда дава бар. Кемнәргә? Иман китергән бәндәләргә. Аллаһ Тәгаләгә иман китерде икән, шушы Кур'анга инде ул ышанды икән, Аллаһның сүзләре дип, кеше менә шушы Кур'анны укып, үзенә шифа, дава таба ала икән. Һәм менә бу калб ширләренә дә, тән ширләренә дә. Әмма ләкин монда шарт бар. Нинди шарт? Мөмин булу, иманлы булу. Әгәр дә кеше ышанмый икән, нәрсә монда Кур'ан укып, нинди дава булсын, нинди шифа булсын, дару эчәргә кирәк, укол кадәргә кирәк, табибларга йөрергә кирәк. Сәбәп кылырга кирәк. Әмма ләкин синдә иман нык икән, син укыйсың икән, фикерләп, һәм гамәл кыласың икән, шул сәбәп була сиңа инде даваланырга, шифаланырга. Менә бит инде тән авыртуларына караганда тагын да куркынычрак калб авыртулары бар. Ул тәкәбберлек, ул көнчелек, ул куркаклык, ул тәвәккәллек заиф булу. Һәм башка менә шундый калб ширләре бар. Һәм менә бу калб ширләрен давалап була ничек? Уколлар калып дару өчен? Юк. Менә шушы Кур'анны укып, фикерләп, мәгънәсен аңлап һәм тормышта кулланып, үз өстендә эшләп кенә давалап, шушы ширләрдән арынып була. Тәкәбберлек, көнчелек, куркаклык, анда тәвәккәллек, заифлек булу һәм башка ширләрдән. Һәм менә бу ширләр бездә бик күп. Бигрәк тә хәзерге вакытта. Комсызлык анда, шундый дурфалык кешеләрдә, көнләү бер-береңне кимсетү, рәнҗетү, гаделсезлек, зулым кылу, менә бу калб ширләреннән чыга. Кешенең калбында авырту бар икән, ул тышка чыгачак. Һәм җәмгыятькә, кешеләргә зыян салачак. Һәм инде төп менә безнең шушы калб ширләреннән инде давалану төп шифасы ул Кур'ан укып, фикерләп, шуны инде гамәлдә куллану. Бүтәнчә моны давалап булмый. Һәм бигрәк тә инде без шушы Рамазан аенда үзебезне нәфес белән эшли торган, үзебезне инде яхшы якка үзгәртә торган, үз өстебездә эшли торган айда без бигрәк тә шушы Кур'анга әһәмият бирергә тиешбез инде. Һәм менә шушы калбкә шифа бирсен өчен, гомумән тәнебезгә Кур'ан шифа бирсен өчен, Аллаһ Тәгалә шифаны бирә инде, әмма ләкин сәбәп булсын өчен без шушы Кур'анны инде фикерләп, аңлап, мәгънәләренә төшенеп, һәм шуннан мәгънәсенә төшенгәч инде тормышка ашырга, гамәлдә кулланырга тиешбез инде. Шушы вакытта гына инде моның файдасы булачак. Чөнки без коры гына укысак та, аңа безгә инде әҗр савабы булачак. Әмма ләкин әле без коры гына укып түгел, мәгънәләренә дә төшергә, уйланырга, фикерләнергә тиешбез. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Кур'анны коры гына укыр өчен түгел, фикерләп аңлар өчен дә иңдерде. Моңа инде
Аллаһ Тәала Сад сүрәсенең 29 аятында әйтә: "Китабун анзалнаху илейка мубаракун лиядаббару аятихи ва лиятазаккару улул албаб". Сиңа ди бу мубарак китапны ди, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу аша иңдерде бит иншалла Аллаһ Тәала сиңа дип әйтә. Сиңа ди бу мубарак китапны ди, аятларны аңласыннар, уйлансыннар, фикерләсеннәр, һәм зиһенле кешеләр үгет нәсихәтләр алсыннар дип иңдердек ди. Монда Аллаһ Тәала нәрсә ди? Ни өчен сиңа ди шушы аятларны иңдердек ди? Шушы аңласыннар, уйлансыннар, фикерләсеннәр өчен ди. Һәм зиһенле инде аңлы кешеләр ди шушы китаптан инде үгет нәсихәтләр алып тормышларында куллансыннар өчен иңдердек ди. Бу дәлил булып тора безгә инде шушы Куранны фикерләп, уйлап, аңлап укырга. Һәм менә бу Куранны инде фикерләп, уйлап укыр өчен кайбер сәбәпләр дә бар. Шуның беренчесе, менә шушы аятларны укыганда аерым бер игътибар итеп укырга кирәк. Һәм үзебездә күңелдә менә бер шундый уйлану, хис туйгы булырга тиеш. Менә мин гади генә китап укымыйм, Аллаһның сүзләрен укыйм. Менә Аллаһ Тәаланың безгә җиткергән әмерләрен, нәрсәләрен булса тыя торган сүзләрен һәм безгә гыйбрәт булсын өчен төрле кыссаларны укыйм дип, шуны фикерләп, уйлап укырга кирәк. Ягъни бездә хис туйгы булырга кирәк, гади генә сүз түгел, кеше сүзе генә түгел. Аллаһның шушы галәмнәрне юктан бар иткән Хуҗаның, Кодрәт иясенең сүзләрен укыйм дип, без сизеп аңлап укырга тиешбез инде. Һәм икенчесе, аерым бер без игътибар итәргә тиешбез. Әгәр Аллаһ Тәала әйтәкән: "Я айюхаллазина аману", иман китергән бәндәләр дип мөрәҗәгать итәкән, без аерым бер үзебездә игътибарны юнәлтергә тиешбез шушы аятка. Чөнки шушылай итеп мөрәҗәгать иткәндә Аллаһ Тәала берәр хәерле гамәлгә этәрә яки берәр безнең тормышыбызга зыян китерә торган гамәлдән тыя. Һәм менә шушы аятларга аерым игътибар итәргә кирәк. Һәм тагын безгә өченче сәбәп булып тора шушы Куранны фикерләп, аңлап укыр өчен аның тәфсирләрен укырга, аның тәрҗемәләрен уку. Ул татар телендәме яки рус телендәме, гарәп телендә уксак тагын да хәерлерәк инде. Шуңа күрә менә бу тәфсирләрен инде укыйбыз икән, тәрҗемәләрен укыйбыз икән, без мәгънәләренә төшенәчәкбез. Шушы Аллаһ Тәала хәбәр иткән гыйлемне, вәгазьне аңлаячакбыз. Һәм бу бездә инде тормышта кулланырга инде ярдәм итәчәк инде. Менә бу булды инде Куранны аерым фикерләп, аңлап укыр өчен, тормышта кулланыр өчен. Һәм инде тормышта кулланып, даваланыр өчен шушы Куран белән. Һәм берсе булды фикерләп, аңлап уку булса, икенчесе Куранны без күбрәк укыган саен безгә инде күбрәк әҗер савап булачак. Бер хәрефе өчен генә Аллаһ Тәала 10 әҗер савап бирә. Уйлап карагыз. Бер хәреф. Бары тик бер хәреф өчен Аллаһ 10 әҗер савап яза. Һәм Тирмизи җыентында килә торган сахих хәдистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Дәлил булып тора, мен кара харфан мин китабиллаһи фалаху биһи хасана", ди. Кем дип Кураннан бер хәреф кенә укыса да ди, шушы Аллаһның китабыннан ди, аңа бер әҗер савап языла ди, бер изгелек языла ди. Һәм шушы бер изгелек ди, "Вал хасанату би'ашри амсалиха". Ла aqulu алиф лам харф, валакин алиф харф, ва лам харф, ва мим харф диде. Һәм менә шушы бер изгелек ди, ул 10 әҗер савапка тиң ди. Ягъни 10 дәрәҗәдә Аллаһ Тәала инде арттырачак. Һәм мин әйтмим ди, алиф лам мим бер хәреф дип. Юк ди. Алиф бер хәреф ди, лам бер хәреф ди, мим бер хәреф ди. Бакара сүрәсе. Алиф лам мим башлана бит. Без шушы алиф лам мим дип әйткәч кенә дә 30 әҗер савап алабыз икән. Һәр бер аерым хәреф өчен аерым
савап языла. Уйлап кына карыйк, нинди дәрәҗә, нинди форсат, бигрәк тә шушы изгелекләр кыла торган айда күбрәк Кур'ан укырга. Һәм Кур'анны күбрәк укыган саен кыямәт көнендә сәбәп булачак, шушы Кур'ан безгә шәфаәт кылачак. Һәм менә бу шәфаәткә кыямәт көнендә без бик мохтаҗ булачакбыз, бик кирәк булачак. Безнең өчен инде кемдер булса инде сүз әйтеп шәфаәт кылу. Моңа дәлил булып тора Муслим җыентында килә торган хадис: "Иқраул Кур'ана фа иннаху яти яумал кыяма шафиан ли асхабихи" диде. Кур'анны укыгыз диде, чөнки дөреслектә ди, кыямәт көнендә ди, шушы Кур'ан ди, аны укучыларга ди шәфаәт булып киләчәк ди. Ягъни мине укыды Раббым бер Аллаһ, аның хаталарын кичерсәң иде, гафу итсәң иде, җәннәткә кертсәң иде дип шәфаәт кылачак. Һәм Кур'анны укыган кеше, аны өйрәнүче, аның турында фикерләүче һәм калганнарга өйрәтүче иң хәерле кешеләрдән була. Уйлап кына карагыз, әгәр дә без бик яратабыз, безне аерым бер итеп хөрмәт итсәләр, шулаймы, бөтен кеше арасыннан айырып сине вип итеп күрсәләр. Әмма ләкин әгәр дә без яратабыз икән, бөтен кеше арасында да Аллаһ сине аерым бер шәхес итеп яратсын өчен, Аллаһ каршында бер шундый хөрмәткә лаеклы кеше буласың килә икән, шундый бер хәерле кешеләр. Шулай Кур'ан укырга кирәк. Һәм ул күп итеп укып, күп итеп фикерләргә кирәк. Син хәерле кешеләрдән буласың. Чөнки моңа дәлил булып тора Бухари җыентында килә торган хадис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте нәрсә диде? Хайрукум ман таалламал Кур'ана ва алламаху диде. Сезнең ди иң хәерлегез ди, иң яхшыгыз ди. Менә бу аерым Аллаһ каршында хәерле, иң яхшы кеше буласың икән. Нишләсәң, Кур'анны өйрәнсәң, үзең укысаң, фикерләсәң, яки инде калганнарга шушы Кур'анны өйрәтсәң, укырга, яки аның тәфсирен, аның мәгънәләрен сөйләсәң, син бу иң хәерле кешеләрдән була. Шуңа күрә, әгәр дә без Аллаһ каршында инде хәерле, иң яхшы кешеләрдән буласыбыз килсә, безгә шушы Кур'анны яки үзебезгә укырга өйрәнергә кирәк, яки инде калганнарга өйрәтергә кирәк, яки укырга, яки инде тәфсирләрен. Һәм без Аллаһ каршында инде шундый үстен булачакбыз инде. Шуңа күрә, бу Кур'ан укырга да нинди зур фазиләтләр ята инде. Без инде шуңа күрә менә бу форсатны инде кулдан ышкындырмаска кирәк инде. Бигрәк тә шушы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтенә, сахабаларга, галимнәребезнең сөннәтенә карарга кирәк. Алар Рамазанда кайбер галимнәр анда берничә тапкыр Кур'анны укып чыга торган булганнар. Кайбер галимнәр атна сайын Кур'анны укып чыга торган булганнар Рамазан аенда. Ягъни аена 4 тапкыр. Кайбер галимнәр 3 көн сайын Кур'анны укып чыга торган булганнар. Шуңа күрә безгә тырышырга кирәк, ким дигәндә инде бер тапкыр булса да Рамазан аенда Кур'анны укып чыгарга. Ким дигәндә инде. Һәм тырышырга кирәк укырга, аның мәгънәләрен аңлап, нәрсә Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, нәрсәгә чакыра, нәрсәгә әмер итә, нәрсәдән тыя. Һәм менә бу гамәлләр дә ул безгә кирәк, Аллаһ Тәгалә түгел. Әгәр дә безнең тынычлыкта, иминлектә, рәхәтлектә яшисебез килә икән, менә бу әмерләрне без үтәргә тиешбез. Һәм тыйганнан тыелырга тиешбез. Менә бу Аллаһ нәрсәдән тыя Кур'анда, ул бары тик безгә генә файдалы. Без үзебезнең сәламәтлегебезне, без иманыбызны саклап каласыбыз килә икән, Аллаһ Тәгалә тыйган нәрсәләрдән безгә инде тыелырга кирәк. Монда дөреслектә зыян ята безнең тормышыбызга. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә әмер итә икән, монда инде файда ята. Бездә гомеребезгә, безнең сәламәтлегебезгә файда бар. Нәрсә булса әмер итә икән. Һәм кайбер кешеләр әйтер инде, кая инде вакыт җиткерик инде, аңа бит инде күздә ара, вакытыбыз да юк, эшләргә дә кирәк, каяның гарәпчәсендә укырга кирәк, тәрҗемәсендә укырга кирәк, бигрәк вакыт ала бит.
Анда бер нәрсә эшләмәскә кирәк. Без искә төшерик әле. Без көненә күпме экранга карыйбыз. Һәм шушы экранга караганда без бердә менә шушны уй фикер килми безгә. Каян вакыт җиткерик инде һаман экранга карап ятсак, каян эшләрне эшләп битерик инде, эшебез күп, без дип бердә уйламыйбыз бит. Бу телевизор экранына карыймызмы без, яки анда телефон экранына карыйбызмы, компьютер экранына карыйбызмы, анда карап утырабыз бит, теләсә инде кешенең тормышы, нәрсә ашаганын, нинди кием кигәнен, кая барганын берни файда да берми безгә. Иманыбызны да куәтләми, кесәбездә акчаны да арттырмый. Әмма ләкин һаман карыйбыз, көн саен карыйбыз. Анда мәгънәсез җырлар тыңлыйбыз, мәгънәсез кинолар карыйбыз. Һәм бердә уй фикер керми, вакытым әрәмгә китә бит. Вакытны әрәм итәм бит. Эш эшли алайым бу вакытта, файдалы китап укый алам дип. Әмма ләкин шушындый уй фикерләр килә безнең кайчан Коръән укый башлагач кына. Коръән укып ятсам бит инде әч калам, бакчаны карарга кирәк, эшне эшләргә кирәк, тегесен эшләргә кирәк. Әмма ләкин экран каршында утырганда бердә шушны уй фикер килми. Шуңа күрә менә без карыйк. Нәрсә безгә кадерле? Вакытыбызны бушка үткәрә торган шушы экран кадерлеме безгә? Яки инде менә күпме санап киткән тулган файдалар белән Коръән уку безгә файдалана. Шуңа күрә әзрәк без шундый уй фикерләр килә икән, уйлыйк. Biz вакытыбызны нәрсәгә сарыф итәбез? Чөнки карасак, Коръәнгә бик әз вакыт бирәбез, күп вакыт китә безне менә шушы экранга карап утыруга. Хәзер инде кечесеннән алып, пенсиядәге 70 яшьлек әби-бабайлары да шушы экранга юнәлде. Мәхәлләм Коръән укып фикерләп, тормышыңны инде яхшы якка үзгәртеп, даваланып, шушы сүзләр белән шифаланасы урынга без киресенчә генә экраннарга карап агуланып кына утырабыз. Менә бу нәрсәләргә игътибарлы булып, һәм үзебез белән ихлас булыйк. Чынлыкта, дөреслектә без күп вакытыбыз әрәм китә менә шу экраннарга карап. Менә монда ихлас булыйк. Әле киресенчә Коръәнне инде тырышып күп итеп укысак, безнең тормышыбызда вакытыбызга бәрәкәт иңер иде. Безнең күбрәк тә вакытыбыз калыр иде. Шуңа күрә өлгерәсебез килә икән безнең. Бакчада да эшләргә, бүтән эшләрне дә эшләргә, дөньяны да алып барырга. Без киметик бары тик экранга карауны һәм күбрәк Коръәнгә вакыт бирик. Аллаһ Тәгалә вакытка бәрәкәт бирәчәк безне. Ә киресенчә булса инде, экранга кара күп була икән, Коръәнгә вакытыбыз әз була икән, бу вакытта Аллаһ Тәгалә бәрәкәтне алачак. Бу вакытта без өлгермәячәкбез бер нәрсәгә дә. Бакчада эшләргә дә, кәсеп итәргә дә, балаларны карарга да, тормышны алып барырга да. Шуңа күрә инде бәрәкәт китә. Аллаһтан ерагайган саен Аллаһның бәрәкәте китә. Аллаһка якыная башлаган саен, Аллаһ Тәгалә вакытка бәрәкәт бирә, тормышка бәрәкәт бирә, кәсепкә бәрәкәт бирә. Шуңа күрә монда уйланыйк, фикерлик, нәрсәгә безнең күбрәк вакытыбыз китә, нәрсәгә без күбрәк инде вакытыбызны сарыф итәбез. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә барчабызга да тәүфик һидаят бирсен безгә, вакытларыбызның кадерен белеп, күбрәк шушы айларда Коръәнгә вакыт биреп инде чыныктырып, һәм аннан соң инде шушы Рамазан аен чыккачта инде шушы Аллаһ сүзләрен укуны дәвам итсәк иде, фикерләп, даваланырга, шифаланырга һәм тормышыбызны инде яхшы якка үзгәртергә насыйп эйләсен иде инде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәүфик һидаят бирсен иде, тулысынча инде кимчелексез уразалар тотып чыгарга. Һәм инде Коръәнне дә инде башыннан алып ахырына хәтлек укып чыгарга Аллаһ Тәгалә безгә җиңеләйтсен иде, бәрәкәтен бирсен иде. Субханакалла ва бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.